Міне бит. 2 сағат бойы бір неде рекламаға бөлінмеше, бір нәрсесіз туры эфирда күрәш турында сөйлерге туры келді. Бұрынына лейкопластырь ябыстырып қойған. Бұрынға көстейді бұндай. Оптырадым мен район башлықлары әйте башлады. Біз қазір бар тек хоккей ғана қараймыз деп. Қой бір министрлар хатта әйте башлады. Әйде оқырға жарлымыз. Интервью алыр едім, мәселен шулық футболшы Мессидан. Иқтибар білен қорағыз, қам үйде мұндай трюкларны қобатлы көрмәгіз бірі. Сәлем баршағызға. Сіз спорт яратасызмы? Бүгіннен ярата башларсыз деп ойлаймын. Чөнки бүгін бізде қонақта Алмаз өзі. Алмаз, қош келдің. Сәлем. Алмаз Ғафиятов. Спорт турында барысында, хәтта күбрәк тә белүче журналист. ТНВда спорт тапшырулары редакциясының баш мөхәррире ул. Хәер, аның белмәгән юк. Чөнки Алмазга таяну ноктасында йөзләгән темага әңгәмәләр үткәрергә туры килә. Сен бізенді бик қаты футбол яратасың деп білем. Футбол білін шұғыланасың. Әміне қам қора барасыңдыр бүтін матчланды білем дейм, бүтін дүния күлем. Әгер де сеңа шундай мүмкіндік болса, шул матчны барып қарарға, ол өткен матчны, әмі сен шунда өзің стадионға барып қарай алсаң, сен қойсы ойынны қарар едің. Ләсә қойсына мүмкіндік берілсе, бәлкі өткенде болғандыр білмейм. Өткен матч, бір матчны мен қарайсы келе, өз көздерім білем, мен телевизордан күзеттім. Рубин Барселонаның Камп Nou стадионында жеңгенде, бұл енді мұны әркімде біледір, шунда бек қызықлы ойын болды ол, анда Рубин біріншілерден болып, Барселона командасын жеңе алған еді Құрбан Бердиев. Олықта тренер еді, бізден телевизордан қорадық, һәм өз көздерім білен көрсем, бұл матчты мен қосағанлар енді бүтіндей футболны қорамасқа да боладыр деген фикірге келдім. Сен шынды патриот, деймі? Патриот әлбәтте, иә. Өзіңнің командалар үшін әр уақыт жан атам. Ойланғаның бар ма өзіңнің? Нәрсеге ол бейлік міне кішінің? Міне бұлай, егерде барлық моментларны біз шетке етіп қорасақ, бұлай, банал, қорашқына 11 кіші бір туп артынан шоу береді деп әйтелер. Бір туп артынан шоу береді, һәм 1 сағат ярым шуларның ойынларын қарап отыралар, нәрсесі бар айна қызық деп әйтер. Ләкин аны сөз білен аңлатып бұл, міне кімдір сериал ярата, мәселен, қорарға. Мәселен, мен аптырайым, нешек сериалны, менің танышларым қой бір сериаларны 3-4 тапқыр қарап шығарға мүмкін, мен етем, нешек қорарға бұла, мен бір сериясында әлі қарап отырға төзімлемем жетмей. Футболны мен қарайым, мәселен, әгерде қызық ойын сені тартып алып кіріп кетейік, аның сірін аңлатып болмай. Бәлки недедір, анда бет сен білмейсің нәрсе боласың шындықта сен. Сериалда сен аңлайсың, амында сен бір қашында білмейсің. Сериалның бірінші сериясын көрсетсілер, соңғысы нәрсе боласын білемейді. Өнерға қызығырақ ма, қарарға қызығырақ ма футболны? Унярға қызығырақтыр. Легрек, мәселен, шындай біздің сойлау мүмкінлігі бар еді. Біз лег болашақта деп әйтемін, сол мектеп еларында оқығандадыр, күні-түнні урамда футбол ойнайдырық. Мектепте де ойнайдырық, мектептен қойтқашта урамда түн жеткенше, әлелер шоқыртып кірітмәсе, үйге кірмейдір. Анары, қой бір күнні дүния чемпионаттар ұзап еткен, шындай топ матчлар бұла. Ләкин қорайсы да келе, урамға шығып ойнайсы да келе. Хам кімніңдір мен шындай еткен сөздері бар. Кіші ойнаған қорап тұрғаншы, өзің шығып ойнап, көкке яқшырақ деп. Һәм менің мешіктер кіріп қалды, ол менің сойлау болса, мәселен, ойнарға ма, әлі қорарға ма? Чөнки қорарға анар есебін білерге мүмкін, яғынан қорап шығарға мүмкін ол ойынны. Ләкин өзің шығып ойнау, анар инсан әләкмеске мүмкін. Жаңа көре шығып ойнау, видеодан қорағанға қорағанда мен қорап Ұстырмашыңна келе отырында кәбеген өзің харекетләнесің, сен бетін өзің физик халәттен, не яқшыртасың дегенде, қорап отырғанда бетін сен харекетләнмейсің, кересінше организмға зияңына да саларға мүмкін әлі. Харекетләнсәң, яқшы бетін өзіңе де. Харекетләнсәң яқшыйын да, Алмазмында біз бір туп таптық студияда, әлбәтті ол футбол тубы түгел. Сен футбол бірі шығыләнгәш, бәлки бір-екі тибіп көрсәтірсің да тупны. Бір-екі тибіп көрсәтірсің. Тибірге екенін көрсәтірсің. Қоя ол туп. Туп студияға. Міне бет. Нешетірге тибірге ме? Әйде көрсәтәлі. Иқтибар білен қорағыз, қам үйде мұндай трюкларны қобатлы көрмәгіз бірік. Алмаз, нешік ойырыла футбол тубы башқа топлардан? Баскетболнықынан? Баскетболныққа орырақ, аны білен бұлай тейбе болмай. Футболнықы жеңел? Футболнықы жеңел. Баскетболнықы дегеннен бір тарих еске түсті. Мектептегі сөйлейм ме? Сөйле. Уақытығыз бар ма? Бар.
Біз баскетбол ойнадық спортзалда, дәрістер біткеш, тәнәфіс уақытында ма да 10 минут қаламы, екі біздің парлашқан дәрістер де бар физкультура дәрісінде. Һәм бізге баскетбол тобы берелер еденді ойнарға. Футбол тобы білән ойнау мүмкін түгел еді, чөнки анда ничектер. Хәзер хәтерләм инде, я ватасызмы, нәрсә җимерәсезме дип әйтәләр идеме. Ләкин баскетбол берелер иде һәм бір баскетбол уенында рәсми уен уйнадык инде без, кайсылар сыйныф беләнме, нәрсә беләнме, һаман хөкемдар дөрес бәя бирми иде. Бер тапкыр бирмәде, икенче тапкыр бирмәде, өченче тапкыр мин булай үзем теге тыйнак уйнаганда әләни ачу чыкмый, ләкин монда чыннан да минем ничектер ачу чыкты. Мин баскетбол тубын алдым да, тибеп җибәрде мине футболдагы кебек өскә. Анда безнең теге сакланган лампаларны саклый торган тимер рәшәткәләр тора әле совет вакытында калган. 100 ел торган менә шул лампага эләгеп, ул бераз сиркелеп торды да шәрпәрәмә құйылып түсті. Дар электейді беғады ал. Директорға да шақырдылар бұға әлі уақытта. Мына сол еске түсті. Мына баскетбол тубының шында нендей, бәлкі футбол тубы әләккен болса әлі ватылмаған да болар еді. Баскетбол тубы әләгіп, мына шолай ватқаным қатырды. Директорға тағы нәрсе шен кірген бар? Мына шунсы қызық, мен директорға біз екінші гимназияда оқыдым, Қамар Әзінұрыны, ең еш кірәдір мен, чүнкі нешіктер тегі шуқ болғанға мен де шолай һәм İki яклап та керәдер мен. Тәртип бузган өчен дә керә идем. Һәм олимпиадаларда катнашып, җиңү яулаган өчен дә. Бер атнада беренче тапкыр керә алайдым. Мәсәлән, шул ук 2 ай 2 минуты баннары без иштеге тәртип бузып, дәрескә кермәгән вакытта да директорга керәм һәм 1-2 көннән тагын инде шул олимпиадада җиңү яулаганнан соң да кергәнем булды. Инде директор да көләйде, алмасын инде шак керә башлады. Ләкин шунысы кызык, менә мин хәзер генә ничектер миңа барып җитте ул, безнең директорның шул кадәр акыллы һәм ничкә аңлый иде ул балаларның психологиясын. Ул бер кайчанда, менә хәтта шул ук тәртип бузып кергәннән соң да, ул бер кайчанда урышмайды, ул ничә безне чәй эчертәдер, тизеп бастырып, инде сүкмидер, киресенчә ул былай эшләргә ярамый дип, менә шундый ничектер теге психолог һәм бүтән керәсе килми иде анда. Ничек уялмыйчы, шулай итеп чәй эчерткән директор үзе сине чәй эчертсен дә әле үз алдында, һәм ничек әле уялмыйчы тагын тәртип бузып керергә микән дип, менә хәзер генә мин барып җитте ул башыма, менә шулай ул тәрбия дәресләре булган икән безнең өчен. Bizning yoshlar so'rovlarini jiberdilar. Hozir Arslanni tinglaymiz. Maydali Arslan. Omar sizda jurnalist bo'ludagi qo'yishdan ham nishik tudi? Endi ko'plar biladir, men o'zim jurnalistlar oilasidan, mening Atlas G'afiyatov umr bo'yi jurnalist bo'lgan, ham u oilada bitni bor narsa ko'rasың, shuni qarab o'sasың degan kebek. Men turmushdan bizning oilada endi xalqda jurnalistlar, kun sayin uyum gazet jurnallar olib qayta edi. Menga o'zimga qiziq edi ул, аны o'qiydi men. Теге башта рәсемнәрен күбрәк карасам инде балалар чактарак. Аннары шул газетларны үзләрен укып, һәрвакыт менә шулай сиңгәндер ул ничектер. Минем сорау тумады. Мин 11-нче классны битергәндә инде мин белә идем үземнең журналистикага барасымны. Һәм безгә һәрвакыт журналистлар килеп, алар өстәл артында һәрвакыт менә шулай аралашканнары истә калган минем. Мин аны тыңлыйдым, кызыгы аларның. Теге үзара әңгәмә кырулары да ул бит инде. Каманты мәзәкләр, шаярулар белән бергә менә шулар да йогынты ясагандыр дип уйлыйм мин. Әнвәрнең дә сиңа сорауы бар. Olmaz abi. Менә сез спортка бәйле тапшырулар алып барасыз. Үзегез спорт белән дусмы? Футболдан калган нәрсә белән дә булса шөгыльләнәсезме тагын? Элек көрәш белән шөгыльләнә идем мин. Аннары бер ара инде җәрәхәт алганнан соң мин ничектер яңадан ярты ел шөгыльләнмәгәннән соң кирип китә алмадым. Анда бит инде һәрвакыт шөгыльләнеп торга кирәк, әгәр дә уңышка ирешәм дисең икән. Мин әтидә көрәшче буларак, үземдә шул көрәшкә таратылып, ләкин мин көрәшне ташламадым, аннары барыбер үзем өчен шөгыльләнеп йөрдем. Хәзер инде барыбер гаилә булгач вакыт юк бик спортзалга йөрергә, һәм анда инде атнасына 3-4 тапкыр спортзалга йөрергә. Шуңа күрә көрәшне карыйм, үзем шөгыльләнә алам. Кыш көне мәсәлән, хәзер тимер аякта күбрәк чыгабыз без. Хәзер инде менә улымда тимер аяк алып бирдек, әкренләп өйрәнә башлады, һәм кызыксынуы бар. Алмаз уны спорт буенча тапшырулар алып бара дип әйтте. Әнвәр комментатор бит әле. Әмма безнең бүген монда шулай ук хоккейдан кыска гына күренеш булачак. Һәм сиңа шул матчны шәрехләргә кирәк булачак. Хоккей кызык түгел инде, берәр керлинг алырга сезгә кызыграк булыр иде. Менә син хәзер күрәсең инде хоккей икән. Юк, әйдә бергәләп сөйләп. Комментатор Синең белән бергә әйдә. О, минем бит андый тәҗрибә юк, ләкин менә хәзер синдә башлыйсың хоккей комментатор тәҗрибәсен. Димәк, игътибар уен башланды. Безнең Вымпел һәм Метеор командалары, Арча һәм Буа районы үзара көч сынаша. Кызыл киемдә Арча хоккейчылары, Буа вәкилләре бүген зәңгәр киемдә бәрү һәм беренче алка безнең капкада. Менә бит. Ну, бурыннары шәп, конечно, бу егетләрнең. Нәрсә дисәң дә 1-0. 1-0.
Оршалар алқа кірттілер. Міне біздің соңғы сұрау берген Әнуар да Орша районынан келішмасан футбоксында Орша деп жазылған еді. Демек, бұл шатланып отырадыр әлігі команда үшін. Лекен, міне көргенімізше, кайфны түшірмейлер, тағын кеттілер мұнда қызыл ойыншылар. Қызыл ойыншылар бигрәк хәтер күренәләр. Хәтер күренәләр бурыннары да менә штаб кызулар тегеләрнекенә караганда. Карагыз. Һәм алар бош киемнәре дә юк. Бош киемнәре юк, тегеләрнеке бар. Демәк, тегеләрне караганда җитдирәк әзерләнгән кебек, бош киемнәре дә кигәннәр. Хөкемдар бөтенләй бош киемсез монда, менә сызгырдылар, яңадан алка ыргыту башлап җибәрделәр. Монда инде хоккей терминологиясендә кулланырга тиешбез. Менә алып киттеләр алга, әле һаман зур бурынлар күбрәк хөкем ясый монда. Буаларында бурлары узып китте. Барысы да бастылар, 4 уенчы тезелеп басты, бер тапкыр барып калды, икенче тапкыр кертми. Өченче, 4нче инде ачу чыга башлады. Ничек җайлап алып киттеләр. Торган вакытта алкан алып киттеләр. Хәзер зәңгәр уенчылар буа вәкилләре кертергә тиеш. Алка күренми әле монда, менә бит инде тизлек җыя. Ачу чыга башлады. Арчаларның ачуы чыга. Юк, ләгеп калды менә тимер аяклары. Күңелле кытыклый башлады буның аягын. Хәзер хөкемдар 2 тимер аякны аяргач. Хөкемдарга да бик авыр. Хөкемдарның менә бит иттә утыра хәтта монда. Аптечка. Медицина хезмәткәрләре җанатарда да бар икән бит монда. Юк, этнең кирәге калмады. Борынына лейкопластырь ябыштырып куйган. Борынга күз тиде. Борынга күз тиде монда. Мондай зур бурын белән уларга ярамый димәк. Керек киттеләр хәзер уенчылар. Менә бит хәзер буа вәкилләре дә алка кертергә тырышып карыйлар. Кертергә кирәк инде аларга да. Бу кадәр уйнап. Хәтта бурыннан зурак китте кебек күрәсең алмас. Бу кадәр уйнап, менә бит алка кертмәсәләр дөрес булмас иде минемчә. Менә бит керде, ниһаять. Ура! Алка керде. Һәм менә шатланалар барысы да. Бергә бер, шуның белән уен 110 белән төгәлләнде, дуслык җиңде. Рәхмәт, Алмас. Менә иң авыр матч нинди булган иде? Качан? Иң авыр матч. Кайсы шакта авыр була гадәттә сиңа? Авыр матч, җиңел матч, әгәр дә топ командалар уйнаса, алкаларны күп кертсәләр, әгәр дә уен буе менә һөҗүмдә ясамыйлар икән, алкада кертмиләр икән, менә ул уеннарны сөйләү авыр, чөнки анда сиңа инде мәгълүмат чыгарырга кирәк. Иң теге кешеләр уйлый, иң авыр матчлар ул теге иң билгеле командаларның уеннары. Менә киресенчә, иң билгеле командалар уйнаганда, әгәр дә алкалар күп икән, ул матчлар иң җиңел матчлар. Анда инде син бөтенләй ничектер үзеңдә процесска кирип китеп сөйлисең. Әгәр дә 60 минут буе командалар бер нәрсә эшләмәй икән, уйнамый икән, алка кертмәй икән, менә анда инде искә төшерергә туры килә. Анда инде комментатор беренче планга чыга. Бер вакыйга булды, мин аны еш искә төшерәм. Безгә күрсәтергә куштылар көрәшне, чит илдән, ул Төркмәнстанда булырга тиешле ярыш иде. Безгә әйттеләр, менә Татарстан спортчылары була, сез 2 сәгать буе берни рекламага бүленмичә, шуны сөйлисез, матур гына узачак барысы да дип. Мин бер тренерны чакырдым, мин үземә теге ярдәм итәргә, анда аны спортчылары катнаша иде. Ләкин безгә үзебезнең көрәшчеләрне бирү урыннан индер бер гадәти видеоны бирделәр, анда да көрәш булмады, анда индер гомуми бер планда булган видеоны бирделәр, һәм без 2 сәгать буе анда 1-2 генә көрәш булып алгандыр, аларда безнең спортчылар түгел, һәм безгә 2 сәгать буе берни рекламага бүленмичә, бер нәрсәсез туры эфирда көрәш турында сөйләргә туры килде. Һәм монда инде әлбәттә сөйләүченең без анда нәрсәгә сөйләп бетермәдек инде. Без инде хатын-кызлар көрәшенә дә кердек. Балалар спортын үстерүгә дә, Татарстандагы бөтен спортны искә төшердек. Алмас, әмнә син шундый күп карыйсың бит инде комментатор буларак та. Син аны сизәсеңме ничек бетәсен матчның? Кайберләре беленә алдыннан, барыбер фаворитлар була. Барыбер инде көчлерәк команда була, ләкин шунысы белән кызык, бигрәк тә менә бу хоккей уеннары, анда көчсез команда да иң көчле команданы җиңеп чыгарга мөмкин. Менә шунысы белән кызык. Кемнән автограф алырдың, кайсы нинди спортчыдан? Автограф алмас идем. Мин автограф алуны гомумән инде ничектер искелек билгесе дип уйлыйм. Интервью алыр идең мәсәлән кемнән? Интервью алыр идем, мәсәлән, шул ук футболчы Мессидан. Бигул интервью бирергә яратмый. Аның бик интервью биргәннәр дә, шуны ничектер аны әйтәләр бит, безнең планета кешесе түгел дип әйтәләр. Һәм ул интервьюларын гомумән өләшми. Ничектер аның чыгышлары да әллә ни күп түгел. Шундый ябык кеше ул, үз дөньясында йөри, һәм мин аның белән аралашыр идем мәсәлән. Миңа кызык булыр иде ул. Моңа кадәр интервью биргән кешеләр белән теге алай бик кызык булмаса да, ләкин менә шундый Месси кебек уенчылар белән сөйләшү бик кызык булыр иде. Нәрсә турында сөйләшүдең син, нәрсә сорар идең? Мин аның тормыш, менә футболга карашы мәсәлән, тормышка карашы турында сөйләшү сорар идем. Гомумән сорыйсы беләр, чөнки ул
Аның интервьюлары юк, аның турында мәгълүмат юк. Футбол уйнаганда нәрсәгә сәләтле икән без беләбез. Тормыш фәлсәфәсен аның аңлап бетереп булмый менә ул. Нәрсә белән кызыксына, инде максатлар куя, ничек уйный ул мәсәлән, ничек аңлый ул уенны, моны бер кеше дә әйтә алмый, бер кеше дә белми. Мәсәлән, шул Криштиану Роналдо аларны икесен чагыштыралар. Криштиану Роналдоны аңлап бетереп була. Аның ул һәрвакыт беренче булырга омтыла. Һәм шуңа күрә инде хәзерге яшендә дә ул уйный. Менә Мессины нәрсә этәрә, аны беркем дә әйтә алмый. Якындағы 5 ел ішінде Алмаз Гыфиятов нинди уңышларга эрешергә тиеш? Сез максатлар куясызмы? Максатлар куядыр инде ул һәр кеше дә үз алдына. Якындагы 5 ел дип алдан фаразлый алмыйм. Чөнки гадәттә минем ничектер планнар дип әйтик, тормышка ашмый алар. Киресенчә, көтелмәгәнрәк бурылышлар ала, үзем теге көтмәгәндә, мәсәлән, теге юнәлеш, башка юнәлеш килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә алдан әгәр дә әйтәләр бит, Аллаһ Тәгаләне көлдерергә теләсәң, син үзеңнең планнарың турында сөйлә дип. Шуңа күрә мин планнарны сөйләмим. Ул барыбер алай булмый, омтылырга кирәк, ләкин көтелмәгәнрәк ниндидер вариантлар булса, минем өчен алар кызыграк. Менә хәзерге биремдә сиңа төгәл сөйләргә кирәк булачак. Тегесеме, монысымы? Ярый, әйдә сөйләп куй. Шәйме, кофеме? Шәйдер күбрәк, безнең татарларга күбрәк шәй, ләкин мин кофены яратам, көненә барыбер бер чынаяк булса да кахва эчеп карыйм. Мессиме, Роналдумы? Менә бу бик авыр сорау, менә Мессидер. Нәкъ менә без сөйләшкән темага Роналду үзенең, мәсәлән, теге тырышлыгы белән ошый ул миңа. Месси үзенең ничектер серлелеге белән, осталыгы белән. Мөхәммәд Мәгдиевме, Аяз Гыйләҗевме? Мөхәммәд Мәгдиевтер. Чөнки менә ул Мөхәммәд Мәгдиев, Аяз Гыйләҗев тә бик ошый миңа әсәрләр, ләкин минем тормышымда дип әйтик, мин югары сыйныфларда укыганда олимпиадаларда еш катнаша идем. Һәм миңа ни өчендер мин Мөхәммәд Мәгдиев әсәрләрен укый башладым нәкъ менә шул вакытта. Һәм имтиханнар вакытында да миңа һәрвакыт ничектер менә теге ялгыш микән, ялгыш микән дип әйтәм, миңа һәрвакыт Мөхәммәд Мәгдиев иләгә иде. Һәм мин күңелемнән генә иштер шатланып куядыр. Мин әле яңа гына укыдым бит, миңа кайбер әсәрләрен теге беренче тапкыр укып чыгарга мөмкин иде бу вакытта. Һәм миңа ул иләгә иде. Һәм шуңа күрә Мөхәммәд Мәгдиевне сөйләдем. Синең бик татар теле әдәбиятны белгәнең бик сизелә. Шулаймы? Осы мәктәптәнме, әллә университетта? Мәктәптән мин китаплар укырга яратам. Манчестер Юнайтедме, әллә Манчестер Ситиме? Элегрәк Манчестер Юнайтед иде. Хәзер ни өчендер Манчестер Ситине өстенлек бирәмдер мин. Чөнки элегрәк Манчестер Сити әле ни ул теге топ команда түгел иде. Һәм мин әле шул Дэвид Бекхэмнар вакытын хәтерлим, анда шул ук аннары Райан Гиггслар вакытларын. Менә ул вакытта миңа Манчестер Юнайтед күбрәк ошый иде. Әле Роналду яшь кенә уйный башлаганнар. Хәзер Роналду кире Манчестер Юнайтедка әйләнеп кайтты. Ләкин Манчестер Сити хәзер менә тырышлык белән өскә менгән командаларның берсе ул. Һәм анда әле тагын бер Украин егете Зинченко да уйный. Испаниямы, Португалиямы? Испаниядыр күбрәк. Россиянең футбол буенча җыелма командасы 2008 ел һәм Россиянең футбол буенча җыелма командасы 2018 ел. 2008 елдыр, чөнки 2018 елда ул инде яңалык түгел иде, һәм 2018дә безнең Россиядә узды ул. Шуңа күрә анда көттеләр, өметләнделәр, һәм анда җиңү мөмкинлекләре күбрәк иде безнең. 2008дә инде безнең җыелма командага беркем дә ышанмаган вакытта менә шундый нәтиҗә күрсәтү, ул миңа калса күпкә кадерлерәктер җанатарлар өчен дә. Татар әдәбиятыннан имтиханмы, әллә дөнья әдәбиятыннан имтиханмы? Татар әдәбиятыннандыр, чөнки минем дөнья әдәбиятыннан барып чыкмый иде имтиханнар ичте, барыбер беренчесеннән миңа менә ул вакытта киресенчә минем студент вакытта. Студент вакытта укымаган әсәрләр эләгә иде. Мин кайберләрен укыйдым, ләкин укымаган әсәрләр дә эләгергә мөмкин иде. Татар әдәбиятыннан менә миңа ничектер барыбер җиңелрәк, анда укымаган әсәрләр әзрәк. Анда укымаган әсәр калмады, безне библиотекада утыра идек. Шулайдыр, теге дөнья әдәбиятын аны бит барыбер кулачлап бетереп булмый. Ул бик авыр һәм бик зур. Студияда тапшыру алып барымы, әллә комментатор буларак туры эфирме? Икесе дә, аларны аерып куеп булмый, чөнки кайсы кызыграк барыбер? Икесе дә кызык. Әйтә алмыйм, аерып куя алмыйм. Икесе дә кызык. Самбомы, дзюдомы? Дзюдодыр. Мин үзем дә дзюдо белән әзрәк шөгыльләнеп самбо белән шөгыльләнмәдеңме? Әзрәк шөгыльләндем, ләкин самбоның кагыйдәләре ничектер аның туры килми иде миңа. Дзюдода җиңелрәк иде, самбода күбрәк барыбер әле елгач та көрәшергә кирәк иде анда, монда дзюдода барыбер аның ничектер камилләшкәнрәк иде кагыйдәләр. Дөнья күләм дәрәҗәдә инде Олимпия уеннарында да ул үткәч, аның кагыйдәләре барыбер конкретмы? Конкрет түгел, системага салынган иде. Самбода авыррак иде анда. Анда бер төрле алым өчен сиңа бер бәя куярга мөмкиннәр, икенче вакытта бөтенләй бәяләмәскә дә мөмкиннәр. Шуңа күрә кагыйдәләр ягыннан миңа дзюдо ничектер җайлырак иде кебек. Уңайлырак иде. Җайлырак түгел, уңайлырак. Син теннис белән дә шөгыльләнәсеңме? Үзем өчен генә.
Менә зур теннис Үзем өчен генә кызыгам шуңарга. Ул әйе, ул бик кирәкле спорт төре, чөнки ул күп кенә синең физик мөмкинлекләреңне ашарга ярдәм итә. Монда тизлектә кирәк, күзнең яхшы күрүдә, реакциядә яхшы кирәк. Һәм шулай төгәллекне менә көндәшеңнең кая торып, нәкъ менә шул өстәл теннисын күбрәк яратам мин. Чөнки өстәл теннисы да ул бик. Менә өстәл теннисын нигәдер яратмыйм, тик зурысына. Юк, зурысы да кызык, ләкин өстәл теннисы миңа күңелемә ничек күбрәк хуш килә. Реал Мадрид мәле, Атлетико Мадридмы? Реал Мадриddер. Көрәшме, футболмы? Көрәштер күбрәк барыбер. Футболга караганда, үзебезнең төр, мин бала чактан бар көрәш белән янәшә барам, шуңа күрә көрәшне милли спорт төре буларак та якын үз итәм. Менә ничек җиңәргә көрәштә менә? Җиңәргә? Ничек дип әйтим, бераз фәлсәфәсе турында көрәшнең бер-ике фикерен әйтсәң, ул бит инде аны теге спорт төре генә менә кагыйдәләре, спорт кына дип әйтеп булмыйдыр безнең көрәшне. Ул фонда булырга тиеш. Ул менә дөресен генә әйткәндә, әгәр дә хәзер менә балалар ни өчен көрәшне бик сайларга тырышмый. Чөнки татар көрәше ул иң авыр спорт төре. Хәтта ул башка көрәшләргә караганда да, ул хәтта олимпия көрәш төрләрендә дә, чөнки татар көрәшендә генә көндәшеңне башта җирдән күтәреп алырга кирәк. Нарыгын аргытырга бер көрәштә дә мондый күренеш юк. Ә күтәреп алу ул иң авыры. Синең менә уйлап карасың, синең каршында синең үлчә авырлыгындагы көндәшең бар. Һәм син аны башта күтәрергә кирәк, аннары әйләндерергә һәм әле аркасына салырга кирәк. Әле ул бит тик кенә тормый, ул да көрәшә бит сиңа каршы. Ул да сиңа ирек бирми аны күтәрергә. Әле ул тик кенә торса җиңел булыр иде. Шуңа күрә авыр. Әти-әниләр моны бик яхшы аңлый. Шуңа күрә балаларын, мәсәлән, шул футбол һәм көрәш арасында сайлау мөмкинлеге була икән, алар күбрәк футболны сайларга тырышалар. Чөнки анда җиңелрәк. Балага бер кемдә теге авыр көрәш спорт төрен сөйләми. Ул татарлардан иштер конуга сингән, ләкин барыбер менә бу традицияләр дигән әйбер бар. Аннары буннан буынга күчү, күбрәк элек мәсәлән көрәш белән шөгыльләнгән кешеләрнең балалары алар барыбер көрәшне сайлаячак. Ләйсәнең сиңа сорау бара алмас. Нидән? Менә таяну нуктасы тапшыруны алып барганда иң авыр эфир кайсысы булды? Һәм ул эфир нәрсәсе белән авыр булды? Иң беренче эфир минем өчен бик авыр булды. Чөнки бу форматта беренче тапкыр гына эшләп башлаган иде. Мин һаман темасы да кызыклы иде. Умартачылар иде ул. Мин шуны бик яхшы хәтерлим. Умартачылар белән аларның ачулары чыккан иде. Һәм нәкъ каршы бастыралар. Гадәттә конфликт булырга тиеш безнең тапшыруда. Мәсәлән, төрле төсләр уйный бит инде, яшел, кызыл төсләр уйный. Һәм нәкъ умартачылар җитәкчелеккә карата ачулары чыккан иде. Алар үзара кызып киттеләр. Һәм мин бу очракта ничектер әле беренче мизгилдә югалып та калдым. Мин теге тәҗрибә булса да алып барырга, барыбер тегеләрне тынычландырыргамы, туктатыргамы, яисә киресенчә кыздырып җибәрергәме. Һәм ул вакытта безнең режиссер Ленар Акбаров миңа инде әйтә иде, менә киресенчә әгәр дә конфликт була икән, әзрәк кыздырып алырга, нары тынычландырырга дип. Димәк, бу очракта урталыкны сакларга кирәк. Артык теге аларга киңәеп китәргә дә ирек бирмәскә кирәк. Һәм шул вакытта әгәр дә алар инде үзара бәхәс башлана икән, аны туктатырга да ярамый. Чөнки безнең тапшыруның төп асылы да шунда. Нәкъ менә әзрәк конфликт булып, үзара менә ничектер кыздырып алу. Конфликт булмаганда шулай кыендыр. Кыен, авыраган дисем алар. Әгәр дә бәхәс булса, безнең өчен яхшырак. Менә татарча шәрихләдең бит инде. Ничегрәк нәрсәләр ишеттең син, ничек? Хәзер инде яңалыклар ишетергә туры килми. Башында кызык иде һәркемгә. Тик кайберләр кызык өчен генә булса да, карый башладылар. Без 3 ел элек башладык әлеге эшне. Кызык иде башта. Мәсәлән, кайберләр шалтыратып әйтәләр, менә карар кызык һәм тартылып киттек моңа дип. Мин үземә аптырадым, мин район башлыклары әйтә башлады, менә без хәзер бар тик хоккей гына карыйбыз дип. Кайбер министрлар хәтта әйтә башлады, менә теге очрашуларда, яисә инде кемдер аша җиткерәләр иде безгә мәгълүматларны, менә без хәзер чыннан да кызык безгә татарча хоккей карарга дип. Анда бит сайлау мөмкинлеге бар, хәтта федераль каналында, безнең Татарстан каналларында да карарга була һәм татарча. Һәм бу очракта әгәр дә менә шундый конкуренциядә татар хоккейн карарга дип сөйлиләр икән кешеләр, бу безнең өчен инде зур горурлык. Кызык бу айрым бер үзе татарча бер тапшыру кебек. Кемдер татар телен өйрәнә башлый. Башта әйткәнемчә, менә беренче елны кызык шуңа карыйбыз диләр иде. Хәзер ничектер ияләнеп киттеләр. Хәзер инде сәердә түгел ул кемнәргәдер, кызыкта түгел, хәзер бар тик менә шундый гадәти күренеш ул. Әмма тәрҗемә иткәндә авыр булгандыр бит, анда бит гелтеге урыс төшәләре, урыста түгел, чит ил нәрсә ничек тәрҗемә иттегез? Авыррак иде, бик авыр иде, бик бәхәсләр дә булды безнең. Чөнки хәтта без тел белгечләренә дә мөрәҗәгать иттек. Монда без спорт журналистлары белән аралаштык, тел белгечләре белән аралаштык. Аннары шул телевидение вәкилләре безнең аксакаллар белән бик күп сөйләш, әле һаман да сөйләшергә туры килә, чөнки кайбер сүзләр бер кеше кайбер атамаларны бер төрле әйтә, икенче кеше икенче төрле. Хәтта тел белгечләре арасында да менә бәхәсләр туа. Кемдер, мәсәлән, шул ук һаман да без перекладина сүзенең татар телендәге сүзен таба алмадык.
Кімдір айта, ората дей ол, ората түгіл бейтінде ол, переклайзм. Переклайзм тұтырша етерге керек аның сөзін деп, үсте тұра тұран бағана деп тейті болмаяны. Міне біз өзіміз ойлап таптық, мәселен, ловушка сөзін қопқын деп, мәселен. Қопқын бейтінде, қопқын қашалған, қопқын деп етерге боланы, мәселен. Переклайзмның бары бір... Тез бара қамтығы, міне, олдан yazып, эшләсәң бір әмінда беттігі... Сен білмейсің нәрсе боласың. Соң көре міне әздірлік керек, мағлумат боларға тиіш. Зиленің сұрауы қалған екен, біздің Зиленің тыңлаймыз. Olmaz abi. Әгәр лотереяға бик күп ақша ұтсағыз, оны нәрсеге тұтар едіңіз? Қызықты сұрау әлбәттә. Әйте алмайым, чөнки лотереяға әлі зур көлемдегі ақшалар ұтқаным юк. Ұтқаным бар ма? Лотерея ойнап қарағаным? Ойнап қараған бар, мен алайтығы өзімні бек күк шанслы. Кіші деп әйтмәс едім, қой бір лотереяда мен жеңім шыққанда болды. Ләкин... Сен Мұхаммед Мағдиев рәгіп тұрғаш енді қоған? Ол яқтан міне қар вақыт оңышылар елмайды, ләкин әйтмәс едім, алай нәрселер ұтсам, нәрселер олыр едім дейіп. Бітті біздің сұраларымыз. Шыны тез бітіп кетті. Сабылашамыз. Бейбіз. Жырлаймыз ма? Айда оқырға жырлаймыз. Айда. Жырлыға дейіп айтырсың. Алмаз, шындай бір минутта өтіп кетті біздің бұл ярты сағат вақыт. Рахмет сеңе келгенің үшін. Шоқырған үшін рахмет. Қарбақыт жеңел рахмет сенің білем. Бүгінгі қалет тапшыру тамам. Иқтарыңыз үшін зор рахмет. Қошығыз. Сау болыңыз.